Каз ялкыну мәшәкатен барыбыз да беләбездер. Ләкин аның үз нәтиҗәләре бик үзенчәлекле. Беренчедән, безгә каурылар кала. Икенчедән, бик тәмле шуга пешерер өчен ит кала. Бу иттән без аш кына түгел, башка ризыкларны да пешерә алабыз. Һәм каклаган каз Сабан туе бәйрәменең иң тәмле сыйфатларын санау каклаган каз ул Сабан туебызның иң көтелгән ризыгы дип санала. Senin hazır tavuk neresinden kaldı? Madalya var. Sen işi kılamıyordu yıldızın? Әйе. Senin işini doğrudan çıktı hazır mi? О, сәй бер-ике сүз белән генә әйтеп китәм, башкалар турында. Шулай безнең авылда Сабан туй бернәрсә үткәрелә. Ул һәр ел Сабан туй алдыннан үткәрелә. Без урамнарга чыгып, менә шулай бергәләшеп, кешеләрдән Сабан туйга дип төрле сөргеләр, йомыркалар җыябыз һәм шулай күңелле итеп вакытны үткәрәбез. Кыз бер нәрсә турында шулай ишеткәнбездер. Бу юла бездә әле дә сакланып калды. Авылыбызның иң күркәм юлларының, гырыф-гадәтләренең берсе. Туй алдыннан без менә нәкъ шушында күрсәтелгән миндәрләрне, сандыкларны әзерлибез. Һәм бу бирле булып кыздан бирле булып бара. Шулай ук чәчәкләр үстерүне кеше гырыф-гадәт итеп санамый, ләкин без саныйбыз. Ни өчен дигәндә, без бу чәчәкләрне үзебез өчен генә үстермибез, без аны арвахларның чарлыганнарына утыртыр өчен шулай үстерәбез һәм һәр җәй көнне үзебезнең туганнарның чарлыганнарына шулай күркәм итеп бергәләшеп барып утыртып киләбез. Тәсбих ясау тарихы да бик кызыклы. Хөрмәләрне болай гына ашау һәм аларның тешләрен чүккә ату бик аларны исраф итү дип саныйм үземчә. Шуңа күрә без аларны бөтенесен җыеп, шулай киптереп, шулардан күркәм тәсбих ясарбыз һәм шулар белән намазлар укыганда алар безгә булыша. Күргәнегезчә. Sen tasvip basarında hemen o hürmenin düşün, nişi itip asılsız etip bitelim. Biz аны Nişi kürtesiz. Biz гадәттә бренди кадак алып, шунда бораулап кертәбез, тишек ясыйбыз да, шуннан соң шул тишекләр араша калын читне сузып, анда безнең тәсбихта 99 тиш булырга тиеш. Тишекне ничек тишек? Тишек кürtesiz. Кадак белән? Чукыш белән су. Юк. Чукыш белән суксан алып бит инде. Икегә ярыла да шуннан бит. Менә бик кайнар суга салып, аның үзеннән үзенең тишек өлеше. Ансы да бар. Алай да ясыйлар. Мин үзем шулай ясап карадым. Моңа кадәр минем әбием ясый иде. Шуңа шулай түгел әйтә алмадым. Болай шул әбиемнән килгән гырыф-гадәтем әле сакланып калды инде гаиләбездә. Чөнки гаиләбез дини һәм тәсбихлар алар һаман саен кирәк. Шуңа әллә каян сатып алганчы, менә хөрмәләрдән ясап була. Анда сез ничә штукны теләсез? 99. Һәр ел өебезгә Коръән керсен дип, әтием, мәрхүмә әнием һәм әбием хөрмәтенә шундый милли тәмнәр әзерли. Гаиләмә килгәндә минем тагын 2 апам бар. Алар хәзер берсе дизайнер, икенчесе программист һәм алар милли киемнәр белән шөгыльләнәләр. Игътибар итәргә кирәк, алар менә күргәнегезчә милли футболкаларга рәсем төшереп, шулай акчаны эшли түгел, милләткә шулай ярдәм күрсәтәләр дип әйтсәм дә була. Менә әбиемнән калган дини китаплар әле дә саклана һәм мин намаз укыган вакытымда да аларны еш кулланам. Әбием исән вакытында ук әйтеп калдырган инде, кызым, дини китаплар нәкъ менә сиңа калдырам, чөнки син менә диндә булган кеше дип әйтеп калдырган иде.
Biz инде апам белән бу гореф-гадәтне сакларга тырыштык һәм үзебез дә шундый дини китапларны ясарга булдык. Менә апам рәсемдә күрсәтелгәнчә дини китапларга менә шундый мөлаем рәсемнәр ясый хәзерге вакытта һәм Insan Media компаниясе белән шундый күркәм дини китаплар чыгара. Алар балалар өчен дә бар, олылар өчен дә бар. Күргәнебезчә, бу безнең авыл урамы. Бу 2003 ел дип беләм. Монда без әбиемнең балаларга милли әкиятләрне сәхнәләштерүләрне күрсәтүен күрәбез. Һәм алар менә шундый шалкан әкиятләренә бала белән күбәләк, Габдулла Тукайның бала белән күбәләк шигырьләренә шундый сәхнәләштерүләр куеп йөртәләр үз вакытларында. Һәм анда балаларга түгел, олылар да күргәнебезчә катнаштылар. Шушы тагын берәр сорауларыгыз булса, мин бик яратып аларга җавап бирермен. Әлеге игътибарыгыз өчен рәхмәт. Син үз киеме кигәнсең бүген әйме? Аның турында әйтеп китәсем килә. Мин үзем 4нче гимназия интернаттан булгач, безнең анда һәр ел шундый милли конференция үтә. Конференциянең исеме Татар мәгърифәтендә дип атала. Һәм анда 20нчы гасыр башы татар хатын-кызларының Фатиха Әйтова һәм Ләбибә Хөсәйния исемле мөгаллимәләрнең укучылары турында без сәхнәләштерүләр куябыз. Һәм ул чорда киенгән гимназисткалар шикелле менә шундый мөлаем, гүзәл киемдә йөрибез. Үзегезнең менә яктан сезнең язучылар күп чыккан бит. Менә син аны санап шәтәле кемнәр чыккан язучылар? Арча районыннан дөрестән дә бик күп язучылар. Иң беренчесе шул инде сез беләсездер, язучылар шагыйрьләр арасында Габдулла Тукай, Гомәр Баширов. Алар күп, хәзер әйтәм. Габдулла Тукай, Гомәр Баширов, Мөхәммәд Мәгдиевләр. Алар инде бик танылган. Һәм мин монда әйтеп китмәдем. Гомәр Башировның туган җирем Яшел Бишек әсәрендә шулай гореф-гадәтләргә бик үзенчәлекле караш ителгән. Кемнәр язучылардан? Әлеге кызыксынганнардан шул гына, өчесе генә. Аларны санап китсәм, аерымча мин Ленар Габидуллинны бик яратып укыйм, аның тарихи әсәрләрен. Ул хәзер безнең Мирас журналында эшли. Ул тарихчы, ләкин аның язмалары кызык. Гаиләдә бала туды. Исем кушу, бәби ашын үткәрү, әти-әни буларның барысында җиренә җиткереп, сөенеп башкаралар. Мин балачактан ук тормышымның беренче көннәреннән ук халкыбызның иң матур һәм иң дулкынландыргыч гореф-гадәте белән таныштым. Үсә торгач, мин дини йолаларның, бәйрәмнәрнең күзәтүче роленнән катнашучы булып ирештем. Сабый бала кичкенәдән ук бу гореф-гадәтләрнең тәртибен күреп үсә һәм аларны өйрәнеп бара. Шулай итеп, ул милли тәрбия ала. Ул тормышның таләпләренә күнегә. Мин бу йолаларга инде бик яратып карыйм. Һәм минем өчен йолалар белән танышу уеннан башланды. Әбиемнең балачак хатирәләрен тыңлап, мин аның инде онытылган уеннары турында белдем. Һәм иске бизәкләрне күреп үстем. Шулай итеп, мин алар балачакта ясаган курчакларны ясарга булдым. Аларның балачакларында уенчыклар булмаган, шуңа күрә аларны балчыктан, агач ботакларыннан, иске чүпрәкләрдән ясарга туры килде. Мин дә нәкъ шундый курчакларны үз кулым белән ясап, алар белән уйнарга тотындым. Бу курчакларны без әни белән җиң сызганып эшли башладык.
Остара баргач, мин курчакларны дусларыма бүләк итә башладым. Хәтта журнал битләре аша сабый укучыларга аларның эшләү серләрен җиткерә башладым. Шулай итеп, мин үзем өйрәнгән ниндидер гадәтләрне, гореф-гадәтләрне киләчәк буыннарга да тапшыра башладым. Хәзер инде буларның барысында без әни белән кич утырып эшлибез. Татар халкының онытылып баручы гореф-гадәтләре дә бар. Мәсәлән, кич утырып кул эшләрен эшләү. Кызларның чигүләре, чигеп утырулары, тигеп утырулары, бәйләп утырулары, аларның егетләргә бүләк иткән, чигелгән кул яулыклар иң кыйммәтле бүләк булып саналган. Безнең әнием белән үз кич утыруларыбыз бар. Аның кич белән кызым кулым буш тормасын, янымда утырып, чигеп, тигеп утырулары кичләрне никадәр җылытканын белсәгез иде. Әтиемнең дә моңа кагылышы бар. Элек бит инде әтиләр шәһәргә киткәч, кызлар аларга кирәк әйберләре турында сорап калганнар. Ефәк тукмалар, асыл җепләр, инҗе мәрҗәннәр. Хәзер исә ат җигеп торасы юк, машина заманасы. Әти белән утырып, эшемә кирәк булган әйберләрне без менә шулай алып куябыз. Шулай ук элек кызлар бала чактан бирнәгә сандык җыя башлаганнар. Мин дә бу гореф-гадәттән читтә кала алмадым. Шуңа күрә мин өйдә өйрәнгән, мәктәптә өйрәнгән чигүләрне эшләремдә куллана башладым. Иң яраткан чигү усулым башкортча тамбурлы чигү усулы. Һәм бирнәгә салыначак иң беренче эшем намазлык булачак. Мин әле чигәм генә анда, шуңа күрә ул әзер түгел. Ләкин беренче эшем шул булачак. Алга таба да планнар бик зур һәм бирнә җыю ул минем хыялым. Нәрсә намазлык? Менә тамбурлы чигүдән тәле, менә Свердловскийга бардым. Анда безнең ан кадимий заманында ул тамбурлы чигү ничә икәнен татар халкына әйтәсе, башкортны тамбурлы чигү дип сиңа өйрәтелде. Әйе, ул крючок белән ясала. Крючок белән. Әйе, без әни белән аны да чигәбез. Свердловда, менә безнең Свердлов татарлары крючок электрик ала торган инә белән. Крючок кебек электрик алалар. Аның махсус крючогы да бар. Әйе, ырга. Ул аерымда сатыла, ләкин аныга бугай крючок белән ясыйм, чөнки булай чигү йомшаграк килеп чыга. Тегесе ул ычыла. Һәм шуңа күрә җеп еш кына өзелә. Мин баштан аның белән чигә башладым. Аннары соң гади крючокка күчтем, чөнки ул йомшаграк һәм чигү шулай ук йомшаграк килеп чыга. Рәхмәт. Рәхмәт. Нинди сорауларыгыз бар? Конкурска күптәннән әзерләнәсез. Нинди конкурска? Бу килер бит күптән ишетелгән уже. Юк. Мин теге атнада гына. Кәлешмәдә. Күп вакыт эчендә әзерлек бирде. Ул безнең аларга бөтенләй соң, аларга җибәрелмәгән булган. Мин аны сорадым, нидән директорларыннан, сезгә килдеме дип, аларга бөтенләй нигезләмә китмәгән булган. Но бу күрсәтә безнең һәр вакыт эшләгән эшләре. Теге конкурс эшенә түгел. Шуңа сөйлим. Әйе. Киім, матур киім. Әйе. Yani mesela ben özümün kiyiminde bizim çıkan arabamızda kalıyordum. Сразу это, извините, пожалуйста, это мой. Хәзер бит инде менә бу сабан туйлар, корбан гаетләре, ураза гаетләре алар уза. Ләкин менә шундый онытылучы гореф-гадәтләр бар. Без үз гаиләбездә менә шулай аларны дәвам итәбез. Сораулар бармы? Безнең әни белән бу хобби. Минем калфаклар бихисап. Без аларны, әни, мин чигеп утырам, мин аларны чигәм, бизим, әни аларны тегә. Мен там bir soru var iken, егетләргә кулъяулык чигәсезме? Чигәм. Алла берсә. Ана ул традицияне кертергә кирәк. Аны кертергә кирәк, егетләргә кулъяулык чигеп йөрүне киемнән кайтарга кирәк. Ни өчен? Намазлыкны гына бетерим. Әйе. Намазлыкны гына бетерим, аннары соң Алла берсә. Монда бераз гына калды. Монда яфраклар. Астында булачак һәм монда ике чәчәк. Менә безнең язучылардан иң күп кулъяулык, кызлардан кулъяулык алган язучыны белмисезме? Барыгызга да сорап. Беләсеңме?
En köp kuyovluklar neydi yazışımızın kızlarla var? Yok, bu hazır isen tügü. Bu isen tügü. İsmet Türkçürük. Türkçürüğüz. Bu nedir? Bu, orta okutuşusun bu. Bu alanlar sırasında saklaydı. Bana kişi kurayına. Ulan şu kadar yapın idi. Rahmet Sizga rahmat. Her bir millet o'zining xalqi ham tili bilan kuchli. O'zining tilini, urf-odatlarini, yolalarini to'g'ri qilib bo'lgan ishroqdagina millat bir qachonda yo'qolmayacak. Tun uyqungni yo'qlamisha ani, keladingmi beshik jaramni. Tavfiq beshi Xudoyim deb boshladimmi har davomni. Әтиәние мине кечкенәдән туган телем һәм милләтем белән горурлану хисе салып үстерде. Горурланырлык та шул. Тукайы, Җәлиле, Сәйдәше, Туфаны, Сөембикәсе булган горур милләт кызы бит мин. Мин үземнең җырлы моңлы туган телемне, горур милләтемне хөрмәт итәм. Татарстан җирендә яшәвем белән генә түгел, татар телендә саф сөйләшүем белән дә мин бик горурланам. Танышларым арасында татар милләтеннән булып, татарча белмәгән дусларымны күреп минем йөрәгем әрни. Миңа калса бу иң беренче чиратта әти-әниләрнең ялгышы дип уйлыйм мин. Чөнки иң беренче балага тәрбия биргәндә, аңа тугач ук бишек җырлап үстергән очракта гына кызлар, егетләр татар җанлы булып үсә алалар. İlgizar белән Илсиярның кызлары мин Илзирә, үстердегез мине кадерләр, җил, яңгыр дидермичә. Үстердегез мине кадерләр, үстердегез мине тәрбиянең орлыкларын сагын күңелдә, милли рухта туган телем белән горурланып гомер итәргә. Үткәннең белмәгәннең киләчәге юк дип татар халык мәкалендә. Без үткән буын каршында бурычлы. Әби-бабаларыбыз тапшырган эстафетаны, әти-әниләребез күрсәткән тәрбияне без түкмичә киләчәк буыннарга тапшырырга тиешбез. Менә шуңа күрә дә үзем алдында әлеге максатны куйдым мин. Татарларның үзәге булган Татарстанны бөтен дөньяга таныту, телне, динне, гореф-гадәтләрне, милли йолаларны, бәйрәмнәрне саклап калмыйча гына, аларны киләчәк буыннарга тапшыруны үземнең максатым итеп куйдым. Тукай кебек бөек шагыйрьләре булган халык бөек халык ул. Киләчәк буын дамыны яхшы аңласын, белсен иде. Милләтемнең нинди генә матур бәйрәмнәре, йолалары, гореф-гадәтләре юк. Булар барысы да татар милләтенең төпсез байлыгы һәм якты киләчәге. Мин үзем дә җырларга биергә яратам. Шуңа күрә дә төрле кичәләрдә, бәйгеләрдә теләп катнашам. Мәктәптә генә түгел, район, шәһәр күләмендә кичәләр минсез үтмәй. Татар телен яхшы белүем кичкенәдән килгән дип уйлыйм мин. Кичкенә чакта икәннәр ашагына карап утырсам, 4нче сыйныфта укыганда күчтәнәч тапшыруында дәү әни белән дәү әти янына кунакка бару бәхетенә ирештем. Аннан соң мәктәбебез танын яклап Пожалуйста, biz senin şiir dilinde titreyelim. Okumayı atıyor musun? Яхшы. Бар шулай. Яхшы. Күчтәнәчтән соң 6нчы сыйныфта безнең мәктәбебезгә положение килде һәм без тапшыруында катнаштык, анда җиңүгә лаек булдык. Күрәсең, андагы хөрмәтле жюри дип әйтсәм дә була инде, аларның миңа әйткән сүзләре мине канатландырды. Һәм икенче мәгънәсендә шушы телевидениесына керергә булдым. Шуннан соң мин ТНВ яшь ТНВ каналында баручы без Тукай ныклары дигән тапшыруда 2-3 ел чамасында чыгыш ясадым. Аннан соң безнең экзаменнар вакытына туры килде, шуңа күрә мин әзрәк туктап тордым. Бу без Тукайлыклары дигән тапшыруда мин безнең күренекле язучыларыбызны түгел, үземнең шигырьләремне укый башладым. Сезнең өстәлегездә минем шуннан соң минем теләгем туды шигырьләр язу. Һәм без укытучым белән шушы шигырьләрне туплап, үземнең беренче кулъязма китабымны чыгарга булдым. Сезнең өстәлегездә ул бар, күреп китә аласыз. Ул безнең 2015 елда ясалган китабыбыз, беренче асыл ташларым дип атала. Анда минем иң беренче бәләкәй чактан язган шигырьләрем тупланган. Тагын мин үземнең тормышымны
театр белән бәйле. Кечкенәдән әнием белән театрга йөргән микән, мәктәптә эшләп килүче театр түгәрәгендә микән, ансын белмим, тик минем чын мәгънәсендә театрга мәхәббәтем бар. Мин сәхнәсез яши алмыйм. Күп кенә спектакльләргә карарга барам һәм күп кенә спектакльләрдә үзем дә уйный мәктәптә куйган спектакльләрдән. Менә без әйтик, гореф-гадәтләр турында сөйләргә. Әйе. Эшеңне сөйлисең. Эш бит гореф-гадәткә кертелми, ул син сәламәт баланың эшли торган эшен сөйлисең. Шунда катнашкан. Ә нинди гореф-гадәтләр сезнең гаиләдә сакланган? Нәрсә үткәндә? Без гомумән гореф-гадәт турында әйттек бу әйберне. Әйе, минем президент әйтәс килгәне, шушы әниләрем мине шушындай тәрбия салып үстергәч, мин менә шушы гореф-гадәтләрне киләчәк буыннарга тапшырам дип. Гореф-гадәтләргә килгәндә, әлбәттә, алар барысы да күбесе безнең гаиләдә саклана. Мин үзем балык бистәсе районы Күке авылыннан. Анда бик кенә күп сабан, төймәләр дигән бөтен гореф-гадәтләр саклана. Менә әле хәзер тиздән май бәйрәмнәре теге бит күкәй җыю бездә менә шундый бер гореф-гадәте бар. Ул теге керәшенне аларына күбесенчә кагыла име. Тик Карга боткалар, котарауларда йомырка җыю белән башлана. Ботка җыю. Менә күп кенә аларга карасаң, күкәй җыю дигән андый бер юк. Менә мин әйтәм дә кешеләр, кайбер дусларыма, сезнең инде улсың ди, андый бездә берәр. Мин ничә кешедән сораганым бар, бездә андый йылып гореф-гадәттә сакланган юк диләр. Шуңа күрә мин менә белмим, ул әбиләрдән сораган идем, алар кызым ул бездә килгәнче, килен булып төшкәнче калган гореф-гадәтләре ди. 1 май көнне без иртә белән безнең инде әниләребез иләр җуа, әтиләребез урамда эшләр эшли. Бер сорыйм әле. Нигә күкәй җыялар? Нигә аны итәләр? Тик торганда җыялар да ашыйлар шикелле. Менә балаларның күңелен күрү өчен бездә шулай. Анда нәрсә эшләсен? Тик торганда чыгасыз да балаларга таратасызмы? Юк, менә бөтен шәһәрдән бөтен балалар җыела авылда һәм бөтенесе берләшеп, дуслашып, һәрберне өйгә кереп, безнең дә шулай Йомыркаларны җыйдыгыз. Җыйдык, Җыйгач шишисез. өйгә кайтабыз да, аларны менә мәсәлән икәвимдә бер авылдан аларны бүләбез. Үзебезгә бүләп калдырабыз, үзебезнең гаиләгә дәвамләргә һәм әбиләргә. Һәм һәрберсенә кич белән бәйрәм итеп, без аларны апарып тапшырабыз һәм кичке аш өстәлендә шулай итеп бергәләп. Менә бездә шулай. Мин аңлатып китәм инде. Ул 1 май. Әйе. Яз көне килә иң беренче сыерчыклар кышлар. Каргалар. Карга булган. Аннар сыерчыклар килә. Килгәчтән булар туган якларына кайтты. Карга боткасы дигән бәйрәм. Карга боткасына иртә торып балалар йомырка җыялар. Аларны суга кабыгына маналар иделек. Әйе, бездә шулай. И шушыны аннарсын урманга чыгалар балалар. Анда боткалар пешерәләр. Һәм шушы йомыркаларны тәгәрәтеп уйнап, боткаларны ашап, соңыннан ул боткаларны каргаларга, кошларга дип агачларга сылыйлар. Менә мин сорамыйм. Менә бездә, димәк, икенче өлеш дип әйтим инде сакланып бетмәгән, күрәсең. Алла. Тагын нинди йолаларны гаиләгә сакланган? Сабан туйга әлбәттә авылга кайтабыз сабан туй бәйрәменә име. Корбан чалулар дисезме, алар барысы да бездә сакланган. Исем куштыру, Коръән укыту өйләрдә име һәрбер анда. Туган көннәребездә бу бит инде безнең диндә калган бәйрәм түгел дип әйтик туган көн. Ул көнне без уразага кереп авыз ачтырырга тырышабыз ул көннәрне. Чөнки минем үземнең әбием, әти ягыннан әбием абыстай, авылның абыстае булып тора. Ул миңа дугалар өйрәтеп бәләкәйдән. Менә шундый йолаларны без саклыйбыз. Тагын нәрсәләр дип әйтим, авылдан чыккан. Менә үзең кул эшләрендә нәрсәләр эшлисең? Кул эшләрендә мин шигәм. Шигәм, минем әбием дә шигә, тагын әти ягыннан килгән. Аның өенә керсәң, безнең шкаф өстендә булып чыга, бөтен шкаф эчендә безнең мәндәрләр тора, һәм аларның бөтен тышлыклары да шигелгән безнең. Һәм шуннан соң мин баштан безнең бит инде хәзер мәктәпләрдә крестик белән шигәргә өйрәтәләр. Мин баштан шулай итеп шигәйдем, ә хәзер инде әбием белән кайткач, ул миңа үзенчә шигәргә өйрәтте. Хәзер мин бу мәндәр тышларын шигәм, яулыклар шигәм, ойлап кышлар шигәм. Аларны алып кайтып менә әбиләремә бүләктәм 8 март бәйрәмнәренә. Менә шундый шигүләр белән шөгыльләнәм. Аңа килгәндә. Хәерле көн. Сүземне Рәүл Файзуллинның шигыре белән башлыйсым килә. Хәтерләүдән курыкма син. Үткәннәрне онытма син. Бел син, Ирак бабайларының ничек итеп көн иткәнен, нинди уйлар, нинди моңнар безгә калдырып киткәнен.
Мин Вәлиева Ләйсән, Казан шәһәре, Киров районы 4-нче гимназия интернатның 10-нчы сыйныфында белем алам. Туган телем моңлы татар теле. Татар гаиләсендә тууым, бай тарихлы милләттән булуым белән шиксез горурланам. Халкыбызның күңел хәзинәсе. Куйгыз ул язмаларыңызны. Без бит әңгәмә үткәрү өчен шакырдык, укыр өчен шакырмадык. Куй улай белән. Сөйлә. Без бит беш булай, без бит әңгәмә үткәрергә шакырдык. Siz nicedir auditoriyada rəqətlərib çiləşələrsizmi? Əngəmə qıralasınız. Mənə bizə şunu gerek. Hazır materialını okurğa tüdün. Çiləşələ. Özü bizim biləsiniz. Sizə yazğansız. Şunu qısqağın aytıb çiləyiz. Qırıq ədətlərə qəyib. Халкыбызның күңел хәзинәсе гаҗәеп бай. Ата-бабаларыбызның безгә биреп киткән рухи мирасы, күңел дәрьясы шиксез зур. Үземне белгәннән бирле гаиләбездә аларга зур игътибар бирелә. Шуларның берсе безнең өчен бик зур бәйрәм Коръән ашы. Өйдә мул табын корылган. Шул табын янында әби-бабайлар, тума-тумачалар, күрше-тирәләр җыелган. Иң түрдә матур түбәтәйле мулла бабай изге Коръән сүзләрен ирештерә. Бу минем балачактагы иң ачык хатирәм. Милләтебезнең күңелле язгы бәйрәме Сабантуй. Сабантуй турында әйтми булмас. Безнең гаиләдә бу бәйрәм көтеп алына. Чөнки To'xtamin so'rayman. Sabantoy. Hozir Sabantoyni qish kunida o'tkazadilar, kuz kunida o'tkazadilar. Sabantoy Qo'ysam o'targa tiyish, ham bizning urf-odatlar bo'yicha ul nega Sabantoy deb kirgan, ul ham qachon o'targa tiyish ko'p vaqt. Sabantoy Aya. Şəşür işləri Kuy tamamlandı. idniyini, biz bit әңгәмәгә шакырабыз. Dürüst Дөрес әйтәсең. әйтәсең. Dürüst әйтәсең. Кый, нигә генә кагазына яна карама. Ай. Aya. Әйдә башлыйк. İsmini kilip şimdi. Şıdırşı beyramның ismi. Saban tuyu. Sabanırsa. Saban ol Yer ülgəş, avılının aq sakalları basuğa шығып, жерге oturup qarağına. Şundan sonra avılının en akıllı, en muğray, etken, yer ülgürgen balalar, yer işine kirge yarı sobanlar. Soban ötkenden sonra, soban bitkenden sonra, balık jiyılıp itmeğin çeşkenden sonra, yol itip, gilecek itmek uğuşuna dilekler dilep, motor itip beyler ötken. Yine şol, kış günü ötken Sabantoylar, alar dürüst Sabantoylar doğru. Bizim Tatar bulungusu günge kadar şu Sabantoy'dan giderliyiz. Bir derse iken ham Sabantoy. Bir derse iken kış günü Sabantoy. Ulan mağnasını anlamayın Sabantoy diye. Kar kıtırıp duratığında buranayla, bu kış günü Sabantoy ötkene. Mine siz kileşek mındaniler, kileşek bombaları bu evine siz ödületirsiniz. Kış günü Sabantoy bulun. Sabantoy'un gerçekten nasıl? Eyle taşıydı. Şundan sonra Sabantoy meydanına jıyılabız da her kim özünün ustalıkların Sabantoy үтте, Sabantoy bitти, Sabantoy turunda har ustalık sərmiyor. Hansı үтте? Hazır görmürsən də. Nəvruz, nə Nəvruz? Müslüman halkının yaratkan beyrəmi Nəvruz'ni də әйтми bulmaz. Min Ənvər Bakirov isimdəgi müzik məktəbində yürüdüm. 21 Mart günü biz Nəvruz beyramını uzdura idik. Şakırılgan qonaq abiler beyramның asılını anlatıp birələr. Balalar көңіл aşalar, hem özlərinin sələtlərini göstərtələr. Anları birgələşib tabınına jıyılabız. Şulay sizge Jilek beyramı turunda söylesim kilə. Bizning yaklarda, Saba yaklarında bu beyram jey başında Jilek ülkürgen çırda uzdırılar. Biz singlim bilen bu beyramda qatnaşırğa yaratabız. Başta yarışlar uzdırılamında kızlarının jitizligi, sınala anarlı kömek oyunlar başlana. Beyramның ahırında en tatlı ölüş qonaqlarını Jilek bilen sıylav.
Шулай итеп, халык бәйрәмнәре йолалары кешене тормыш тәртипләренә, таләпләренә күнектерергә ярдәм итә. Яшь буын бәйрәмдә катнашу тәртибен кечкенәдән үк өйрәнеп үсә, милли тәрбия ала. Күренекле шәхесләребез Кәрим Тичурин, Фәтих Хөсни, Гаяз Исхаки һәм башка язучыларыбыз иҗатында халкыбызның гореф-гадәт, йола һәм бәйрәмнәренең бирелешен күрәбез. Ләкин бүгенге көндә мине мең төрле уйлар минем башымда мең төрле уйлар кайный. Шушы матур татар телебезне саклап кала алырбыз микән? Үземә килгәндә шуны әйтә алам. Мин әби-бабайларның, әти-әниемнән килгән туган телемне, мәдәниятыбызны, әдәбиятыбызны, гореф-гадәтләрне өйрәнермен. Киләчәктә үземнең балаларыма аны ядкар итеп тапшырырмын. Йолаларыбызга хөрмәт, алар белән кызыксыну хисе тәрбияләргә тырышырмын. Хәерле көн, минем исемем Хөснетдинова Алина, мин 12-нче татар гимназиясенең 11-нче сыйныф укучысы. Соңгы елларда заман акыллылары балаларга әхлак тәрбиясе бирүнең бер бөтен системасын булдыру турында хыялланалар. Имеш, әгәр дә бу система төзелсә, илдә гаиләләр таркалмас, җинаятьләр саны кимер дип фаразлыйлар. Ә бит шәхесне тәрбияләүнең гаять зур нигезләре безнең әби-бабаларыбыз тарафыннан моннан бик күп еллар элек салынган. Чыннан да, үз иле, халкы, гаиләсе тарихын яхшы белгән һәр кеше тәрбия өлкәсендә килеп чыккан иң четерекле сорауларга җавапны өлкәннәребез тормышыннан эзләп таба ала. Тирән фикерләргә китерә торган ватан кайдан башлана дигән сорауга да җавап бик гади. Үз илеңнең, халкыңның, нәселеңнең тарихын белүдә. Һәрбер ата-ана үз баласының акыллы, итәгатьле. Әйтмешә, гореф-гадәт әнә соңа, мен бу кагазларны куй. Гореф-гадәтләр буенча әйдә китте. Гаиләмдә булган гореф-гадәт. Әйе. Минем әти белән әнием авылдан, үзем шәһәрдә туган, һәм әти-әнием авылдан килсәләр дә, шәһәр тормышына чумсалар да, әби-бабай биргән тәрбияне онытмыйча саклап калып, мине дә шул тәрбия белән үстергәннәр. Менә мәсәлән, әнием миңа бишек җырларын җырлады. Ул бишек җырларын аның әнисе минем әби булып җырлаган. Бу беренчесе һәм Рәсеме яна бар, рәсем нишана сөйләр. Рәсеме яна бар, шуның нишана сөйләр. Менә бу сүрәттә мин инде бишектә, авылда, бишектә. Ничек матур, куй ул кагазыңны, куй. Сөйләмне карай күрсәтер мисең бит? Миңа мөселманнарда мөселман йоласы буенча инде миңа исем куштылар, мулла чакыртып. Син Алинә буласың, Рамазан кызы Алинә дип кылагыма шулай әйттеләр инде, әни сөйләгәне бар инде һәм мин әти-әниемнән сораганы бар, ни өчен миңа немец телендә булган Алинә исеме куштыгыз дип. Һәм алар миңа әйттеләр, син бит Алина түгел, син Алинә диделәр. Һәм мин интернеттан карап, чыннан да Алинә дигән исем бар икән татар халкында, ул намуслы дигәнне аңлата икән. Һәм менә тагын хәтеремдә калганнар инде, бакчадан кайтканда, балалар бакчасыннан әнием миңа такмаклар өйрәтә иде. Ай турында, кояш турында, яңгыр турында төрле такмаклар сөйләп бара иде, санамашлар. Шулай телемне чарлый иде. Шул сабан туйлары безнең авылда үтә инде, булганым бар. Анда без туганнарыбыз белән, күршеләребез белән очрашып, сөйләшеп инде менә бу бер-берсен аралашу бит инде гореф-гадәт, ул бик яхшы гореф-гадәт инде. Менә шәҗәрә төзедек. Мин 6-нчы класста укыганда әти-әни белән бергә шәҗәрәләр төзедек. Беренче чиратта без инде әтинекен төзедек һәм әнинеке әле барысы да менә бу әни ягыннан.
барысы да билгеле түгел, әле һаман барлыйбыз аларны. Һәм җиде буын бик горурланам, җиде буынны да белгәнемә. Шуннан соң табында отыру кагыйдәләре дә инде менә олыларны хөрмәтләп, аларны түргә утыртып, кечерәкләрне инде алгарак утырту кагыйдәләрен дә миңа кечкенәдән өйрәтеп шулай үстерделәр мине әтием. Һәм минем әбием белән бабам алар татар теле укытучылары, шуңа күрә алар минем тәрбиямдә бик зур роль уйнадылар инде. Монда битеме сен хәзер? Менә Алина бер сорау сиңа. Синең табын кагыйдәләрен безгә өйрәтеп үстерделәр дип. Хәзер әнкәйең, бабкаең, әтиең, әниең син ашыга утырдыгыз. Иң беренче кем ашый башлады? Менә без әби дә шулай, әни дә шулай ират кайтмыйча, менә әтиме, бабайме кайтмыйча, без табынга утырмыйбыз. Безне утыртмыйлар, менә шулай итеп кечкенәдән үскән. Алина бөтенсе кайтып китәрде, табынга утырдыгыз. Кем беренче ашый башларга тиеш? Ират. Ул түрдә. Ират, синең монда әтиң дә Ират, бабаң да Ират. Кайсы? Олырак, бабай олырак. Олыларны хөрмәтләү, шул гырыф-гадәтләр олыларны хөрмәтләргә өйрәтә. Шундый. Assalamu alaikum, hürmetli jüri əzaları. Kızılışqa qarşı əzirlənirgə vaxtım əz buldu. Şuna görə silahımda başlayımda. Min Tatar kızı, dizbi timəsidə sevilgən milletimin bir vəkili. Ғазиз халқым, ümitini oqlab, söz әйтергә bugün haqqım var. Туған жерім İdil буйы, мәшһүр Казан қаласы. Туған телем, татар теле, babamlarının mirası. İndi birinci slaytda görəsiz, benim ailəm, dəvəti dəvəniyim. İndi yarım ikinci slaytda. Bizning ғөрөф-гадәтләрне саклау безнең өлкәннәрдән башлана. Минем гаиләмдә инде ул дәвәти дәвәнидән башланып киткән. Минем дәвәниемнең исеме Мәрьям, дәвәтиемнең Фәрид. Менә минем дәвәнием кечкенәдән үк миңа мөнәҗәтләр һәм бәйтләр өйрәтте. Шуңа күрә менә безнең бәйтләрдә һәм мөнәҗәтләрдә анда бит безнең кешенең мәсәлән яшәеш рәвешендә күрсәтелә мөнәҗәтләрдә, бәйтләрдә кызга хас булган сыйфатларны. Шуңа күрә мин дәвәниемә һәм дәвәтиемә бик рәхмәтлемен. Дәвәнием минем бик матур шигырьләрдә яза. Ярыймы киләсез? Biz dini гаилә булгач, biz dini бәйрәмләргә бик игътибар итәбез. Мәсәлән, шул ел сайын без Корбан гаетен үткәрәбез. Узган елны мәсәлән мин әтиемнән шәхсән сорадым, үз исемемнән Корбан чалырга. Аннарысын инде Мәүлид бәйрәмендә үткәрәбез, Ураза гаетендә үткәрәбез. Ураза гаете булганда, менә шундый дини бәйрәмнәр булганда, мине еш кына сорыйлар, менә шул мөнәҗәтләрне һәм бәйтләрне әйтергә. Әти мине бик ырыша иде, мәсәлән, мин мөнәҗәтләрне киләргә кирәк, мөнәҗәтләрне җырларга кирәк дип әйтсәм, әтием мине бик ырыша иде, чөнки мөнәҗәтләрне көйләмиләр, аларны әйтәләр. Инде безнең гаиләгә хас булган шул ел сайын Сабан туйларны да без үткәрәбез. Шул ук карга боткасы да бездә бар. Ул әтинең
туган авылында Кытлы Бүкәштә 1 майда үткәрелә. Без балалар белән җыелышып, һәр менә өйгә керәбез дә һәм безгә дәвәтләр, бабайлар бирәләр күкәйләр белән бергә. Күкәйләр инде балалар күкәйләрне бик яратып бетермиләр, ләкин алар безгә бирәләр төрле кәнфитләр. Шуңа күрә без бу бәйрәмне бик тә яратып үткәрәбез. Шул сезнең сорауларыгыз булса. Менә жюри әгъзасы әйтте инде, Сабантуйларны мәсәлән кыш көне үткәрмиләр. Анысы чыннан да дөрес, ләкин мәсәлән мине чакырганы бар Сабантуйга, хәзер хәтерләмим нинди илгә, ләкин менә анда җай булганда анда инде Австралия. Анда бармы? Австралияга бармадым. Ул булды, менә кызганычка каршы хәтерләмим илне. Ләкин кыш көнендә февраль ахырында Сабантуйны алар үткәрәләр. Австралияда гадәттә февраль ахырында үткәрәләр. Хәзерге узган аталарны үткәрделәр тагын. Sayıda. O kanalda Abdullah Tokayazadi Tatar halkın necetlerini halk yılların nişi Türkçe'de bir yazı o. Hatırlar mısın? İlimlerin nişi Tokayaza necetlerine ilimlerin Eğaz yaprak kalmalarından aşık geldi. İşte bu kadar. Yok, istemiyorum. Менә үзеңнең киемең бик матур. Син моны кайда тектең? Бу миңа тектерде Татарча Casual дигән бер организация бар. Алар оешма, алар менә шундый милли киемнәр тегәләр. Шуларны кем ясады? Шуларны без Jadid Fest'та алдык. Үзебез сатып алдык. Allah bilmiş emniyetinde var. Rituallarını bilmiş emniyetinde. Yaxşı сорау хәзер. Мин күбрәк беләсезме, Зөһрә Сәхәбиеваның репертуарыннан яратам мөнәҗәтләрне әйтергә. Чөнки бөтен мөнәҗәтләр дә мәгънәле, ләкин Зөһрә Сәхәбиева инде беренче укытучым Дәвәни, аннарсын инде Зөһрә Сәхәбиева. Менә аның репертуарыннан «Иннандым бер Аллаһка» дигән мөнәҗәтне бик яратып башкарам. İnandım min Allah'a, Allah'ın varlığına, Allah'ın birliğine, birdir ilahım benim, bir Allah'ım özünsen, her nersene var iken, her kimge rizq bergen, birdir ilahım benim. Гобәйдуллина Ландыш, мин Абдуллалыш исемендәге 20-нче гимназиядән. Һәрбер кеше үзенең халкының үткәнен, әби-бабаларының гореф-гадәтләрен, йолаларын белергә тиеш. Чөнки үткәнен белмәгән кешенең киләчәге юк, ди халкыбыз. Йолалар бик күп булган. Туй үткәрү, балага исем кушу, аулак өйләр, кыз динләү, өй туе, солдатка озату һәм башкалар. Гасырлардан гасырга, буыннан буынга, әби-бабайдан әти-әнигә, әти-әнидән балага үзләренең борынгы белемне Куй. Әйттем бит, чыкмагыз папка белән. Без бит әңгәмә үткәргә чакырдык. Без гафу итегез, мин үземнең чиратымны көтә калышау беттем инде. Ne var sana deriz eyler. Ана иң кадерле, иң газиз кеше.
Bu изге зат балага тормыш бирүче, аны карап тәрбияләп үстерүче, кеше итүче һәм гомеренең азагына кадәр балам дип яшәүче изге зат. Безнең гаиләдә милли гореф-гадәтләрнең саклануы дәү әни һәм әни тәрбиясе белән бәйле. Минем гаиләм иҗади гаилә. Әниемнең бер туган агасы Шупан апам Зиннатуллина бик күп популяр җырлар авторы. Аерылмагыз, Элшәйнең кичләре, Зәңгәр капка һәм башкалар. Әнием Гөлзәрә Зиннатуллина һөнәре буенча укытучы. Ул да бик моңлы итеп җырларга ярата. Мин иң көтеп алган бәйрәмнәрнең берсе Сабан туе. Бүгенге көндә дә ул халкыбызның иң олы бәйрәмнәренең берсе. Хәзерге вакытта спорт уеннары да борынгыдан килгән уеннар белән берлектә оештырыла. Бу волейбол, футбол, биеклеккә ераклыкка сикерүләр, төрле дистанцияларга йөгерү, гер күтәрү. Һәркем анда актив катнашырга тырыша, ниндидер бүләк алырга омтыла. Мин дә бу төрле конкурсларда катнашып, бүләкләр алам. Татар халкы элек-электән аш-суга да бик оста булган. Алар бер-берсенә кунакка йөрешкәннәр, сыйланганнар. Шуңа күрә татар милләтен кунакчыл халык дип тә атаганнар. Без дә гаиләдә ял көннәрендә, бәйрәмнәрдә милли ашлар пешерәбез. Менә монда күрә дә аласыз. Аеруча гүбәдия, кыстыбый, эшпишмак, ит әшләрен бик яратам. Татар яшьләре каш пешерергә дә ашарга да. Татар яшьләре каз өмәсен аеруча көтеп ала торган булганнар. Минем әби белән бабам авылда казлар үстерәләр. Әбием аның мамыгыннан мендәр, түшләк, ястыклар ясый. Казлар үсеп көч җиткәч, әбием барыбызны да каз өмәсенә дәшә. Өмәнең иң күңелле вакыты чистартылган казларны көянтә башларына элеп су буена бару. Су буеннан кайтуга әбием каз коймагы пешереп безне каршы ала. Шулай ук безнең гаиләдә кул эшләре дә зур игътибар бирелә. Әбиемнең үзе чиккән келәмнәре, кул яулыклары, аш яулыклары, кашыгалары, тәрәзә пәрдәләре күз явын алырлык. Мин дә әнием белән бик чигәргә яратам. Кышкы озын кичләрдә кич утырып чүгәбез. Сезнең игътибарыгызга шуларның берничәсен тәкъдим итәм. Нәтиҗә ясап шуны әйтәсем килә. Милләтне саклау үзебездән тора. Шәхсән мин үзем туган телем, халкымның тарихы, гореф-гадәтләре, бәйрәм йолалары белән бик кызыксынам. Минем өчен бу төшенчәләр тормыш чыганагы, белем чишмәсе. Мин үз милләтем, татар булуым белән чын күңелдән горурланам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Hazır nesibisi bir tane. Eti yeniyimlerden sonra anı var mı? Kaz kavak dışı degen işten var mı? Kaz kavak biz. İşitkәнем бар. Şeyken bilmişsin değil mi? Belirgen yazmasın. Landır, bir нәрсе сөйлеме. Менә без бит инде казны сөргәч, канатын кисеп алабыз инде. Аннан соң май канаты ясар өчен канатын алабыз. Кай җиреннән алабыз май канаты ясар өчен казны? Беләм бармы? Канат очыннан әле минем авылда күргәнем дә бар. Әбиемнең шул канат очы белән төрле пешкән әйберләрен майлаган. Майлаган күргән бар. Аны кай җиреннән алабызсың ул канатны? Канат очы. Канатның очы кая аласың аны? Мана шуны сөйләп Менә шул Ozaklamadı kadar öyleysin. Менә шуны өйрәтеп мәшкиләбез инде без ясел бакчаларга хәзер бөтенсенә, чөнки май канаты дигән әйберне кайдан алынганын, ни булганын, йөзешәр каз суеп, май канатына калдырыгыз дигәчтен дә калдырамыйча кайсына белмичә иткән кешеләр күп хәзер. Шуңа бик Umartaşılar da kaz kanatı var bir. Kerezden kartını sıfır düşürgende elden indi yumuşak sökmeler alasın. Ana elini kort kırıp vurala. Kaz kanatı in evettirler. Менә шуны көтәсе килә инде бөтен балаларга, бөтенесенә көтәсе килә шуны. Без өйрәтәбез инде. Бүген телевизор иртәгә карарсыз, иртәнге тапшыруда. Анда да күрсәттем. Детсад балаларына безнең бәйгүдә
25'i biz restoranda bularlar bilen pişirip karıydı 7 yaşlık balalar bilen. Ondan sonra koz kanatından may kanatı işlerge. Onlar indi öğrendiler. Biz öğretmen derslerlik geldik. Hazır indi yarışır işler karıylar şunu. Şuna indi 2. yılga kelgende bütünüz de boyu birini bilip gelirsiz diye bulayım indi. Nerse eken de bilmişe kelip oturmağız. Bana hazır bütün dünya kırtıra kerek bizning. Çünkü pamaduklar bilen nerse bilen moylamışsız hazır nelerine. O bütün kimya kubisani. Hatta Dunguz burun ile moylanan kişiler var iken. Ben şuna çok mukaddis isim gidip şundan başlanan indi bu hal. Şöyle paketlerle unuttum. Tamam sıralar. Yazışlardan yine en yaratıp okunan eserler. En yaratıp okunan Tatar. Qaysi yazışını bir yaratıp okuyorsun eserlerini, qaysi yazışını? Fenisya rolünden. Çünkü o enisine bağışlanan, Kudret enisine bağışlanan eserleri var. Qaysi eserlerin enisine bağışlananları? Hazretim. Karlıgaş balası. Benim elə o tema boyunca fəni işdə var idi. Şuna bağışlap üzümdə yazıb qarağan idi. Yəni en teması boyunca. Fenisya rolünden bir yaratkaş o qaysi rayonlar bizim? Ben qaysi rayonlar? Qasandam. Qozonda yaşadı o. Qaysi rayonda bu o'zi? Bağlar. Bağlar. Mana qoz qanati, moy qanati. Benim evi şuna şey Mana bu. 12'den olsanız, 18'den yasasanız, 16'dan yasasanız, biz işinden yasalmayız. Mana iden sibire turgan qanat өлешін kesip alabız bit indi. Şundan soң qala onda qavrilar. Mana şu өлешіне yasalar. Birikti iden sibire turgan өлешін ала көрмәбез, işin alabız dep. Onda qat әлдән инде ул iden sibire tuzanlar sirte turgan mana qurt ясында эшләү өчен сиберү өчен менә алар анысы да әйбәт. Әммасы бөтенләй икенче каврыйлар. Әйдәм 100 каз суеп, андый канат күрмәдек дип әйттеләр менә. Менә шушы канатлар, канат ише түгел бу үзе канат. Кызыбызны һәр беребезне котлыйбыз. Мин инде уңышлар телисем килә сезгә. Һәм инде 27 көнне 4-нче интернат лицейга, менә монда 3 кыз чыгыш ясаганнар безнең. Шунда сезне кунак итеп көтәбез. Ул конференциядә сезгә катнашырга сәгать 9-дан безнең җыелу өлеше башлананың. 9-да һәм аннан инде безнең көне буе барачак. Biz инде бу мәгърифәтчелеккә багышлыйбыз, татар хатын-кыз мәгърифәтчеләре. Безнең эзләнергә кирәк, барларга кирәк. Беренче татар кызлар мәктәпләре барлыкка менә Оренбургтан чакырабыз без, Аккафакның җитәкчесе килә Илецкий районыннан, Илек районыннан. Һәм анда инде безнең Оренбургта 1900 елда 7 кызлар мәктәбе булган. Менә шулар турында күтәрергә, татар кызлар мәктәбе булган. Шуларны күтәрергә барларга, аннан Кытайдан менә безнең Мөхтәбәр дигән укучы кызыбыз быел аспирантурада калды ул. Аның әбисенең әтисе, әнисе укытучылар, татар гыйлемен таратучылар, алар Кытай балаларында укытканнар, алар уйгыр балаларында укытканнар, алар татар балаларында укытканнар. Менә ул җирлектән ничек җәелгән булган, аларның инде 4-нче буын оныгы сөйләячәк безнең сөйләячәк бу әйберне. Һәм инде ул үзе бик матур шигырьләр яза. Кытай халкында, Кытай җирлегендә ничек булган бу мәгърифәтчелекнең үсеше нинди булган, татарларның нинди хезмәте кергән. Һәм инде без шул вакытта чакырабыз 200 еллык Әлифа музее, шуннан көллияттән чакырабыз. Аларның чыгышын тыңлыйбыз. Ни өчен Әлифа музеен яңартырга булдык? Нәрсә өчен кирәк ул безнең өчен? Татар халкы өчен ни өчен кирәк бу әйбер? Менә алар да безнең булачак. Һәм инде 4-нче гимназия лицей кызлары безнең хәзер калфак чигә башладылар. Чигә торгансыздар бит әле. Алар инде 80 калфак чигәргә тиешләр без килүгә. Аның 40-ын үзләре киргә тиешләр, 40-ын килгән кешеләргә бүләк итәргә тиешләр. Менә biz хәзер кызлар арасында бу әйберләрне таратырга тиешбез. Чигү, тегү, пешерү. Әле мин 4-нче лицей гимназияга бик күп булачакмын. Апа кашан туктыйсың килүдән дигәнче, әллә инде апа тагын килә дигәнче нинди аларда тәэсир булыр? Чөнки тәртип кагыйдәләрен бик күбрәк кирәк. Коридорда ашап йөрү дигән әйбер
Ayetova мәктәбендә әгәр дә кыз бала bir dilim икмәкне капкан эчендә көннәр буе басып тора торган булган. Менә тәрбия булган. Басып тору тәрбия дигәнне аңлатмыйм. Менә әле безнең мәктәптә ашап йөриләр, йөгерә торалар, ашый торалар. Менә безнең ашау тәртибе, ашау әхлагы дигән әйбер бар. Бик күп еллардан безгә буыннарга килгән тәрбия. Ул китапта булып чыкты хәзер. Кеше белән мөнәсәбәт. Менә мәктәпкә килеп кергәч исәнләшү, хәл белешү. Миңа инде бер бала сорала бит, апа, без ул укытучыларны ничә тапкыр күрәбез көнгә? Без нигә эндәшергә тиеш? Дәшергә тиеш. Аның без сүзен табырга тиеш. Исәнмесез дип башта хәерле иртә, хәерле көн. Исәнме апа, исәнме абый, хәлләрегез ничек? Көннәрегез ничек үтә? Менә безнең таләбебез. Менә шуңа күрә бу әйберләрне без 4-нче гимназия, интернатта, лицей интернатта үтә башладык. Тәрбия сәгатен бер тапкыр үткәреп кайтты. Хәзер ныклап кертеп җибәрәсе бар. Моны инде бөтен гимназияларга, бөтен татар балаларына да. Менә бүген сез үзегезне күрсәтәсезме? Таләп зур. Бу әйберне без бөтенесен сезнең белән өйрәнергә тиеш, үтәргә тиеш. Әгәр дә үзеннән кичергән бала бүген рәхәтләнеп чыга да шуны сөйли. Күрсәтә сөйли. Ә инде кемдер язып биргән, эсләрне язып биргәннәр, алар язган менә. Укытучы язганмы, бала язганмы, әллә каян күренеп тора. Миңа сез җибәрдегез бит эсләрегезне. Ул шундый күренеп тора. Менә моннан үтеп чыкканмы? Әллә кемдер әйтеп торып язырганмы, әллә язып биргәннәрме? Менә шуңа һәр бер әйбергә без игътибар иттек. Беренче, икенче, өченче урыннар дигән әйберне biz сезгә бүген берегезгә дә бер нәрсә дә әйтмәйбез. Ул сезгә сюрприз булып кала һәм шул көнне без сезнең белән ачыклыйбыз. Кем гран-при иясе, кем ике номинант. Ягъни нинди юнәлеш буенча кайсы балаларны алганбыз. Килештекме? Хәзер сүзне мин инде Дамир Хәбиррахмановичка бирәм. Аларның фикере ничек? Менә бу гореф-гадәтләр дигән әйбер, менә шушы конкурсны хәзер рәисәннәр бик урынлы төптән уйлап эшләгәннәр. Менә сез тарихка килегез. Тарихка килегез дә, тарихта юригенә тикшереп карагыз әле. Россия күләмендә Россия белән идарә иткән патшаларның бөтен каны тамыры белән хатыннары татарларга барып тоташа. Россия белән гомер-гомергә татар хатыннары идарә иткән. Иван Грозныйның да татарлыгымы нәрсәдән килеп чыккан? Шыңгыз Аятматовны алабыз икән, анасы татар, Муслим Огамаевны алабыз икән, анысы тарих буенча барсагыз, бөтен милләтнең халкы да татар кызларына өйләнергә тырышкан. Менә Кадрия Рәисовналар шуны кайтарырга телиләр. Татар хатынының зурлыгын, татар хатынының акылын, татар хатынының чисталыгын, бала тәрбияләү, үзен үзе карау, сөннәт мәсьәләсендә дә шушының өчен эшләнә торган әйбер бу. Сезгә дөнья кызыгырга тиеш татар кызларына. Дөнья җир шары кызыгырга тиеш. Менә безгә кемнәр, нинди тормыш иптәш хатын кирәк. Бу милләтне зурлай торган, бу милләтне үстерә торган, бу дөресен әйткәндә бик тирәннән уйланган әйбер. Син милләтне милләт итеп танытасың килә икән, син башта милләтеңнең чын анасын ясарга тиешсең. Менә ул дөрес әйтә, ул токмашта җыярга белергә тиеш ул ирен каршы ала да белергә тиеш ул баласын йоклата да белергә тиеш ул аңа матур итеп әкиятендә, үз телендә, саф телендә, тукай телендә аңлатырга тиеш ул чисталык ягыннан да. Менә мин бик күп милләтләрне сезнең дә күргәнегез бар. Мин берсен дә кимсетеп әйтмим. Әмма ләкин 5 вакыт намаз, 5 вакыт тәһарәт дигән әйберләр, чәчне туздырмау, яулык бәйләп, ашарга пешерү, ир кайткачтан идән себермәү, хөрмәт итү иргә, ул әйберләр безнең булган. Менә шушы гореф-гадәтләрдән без аңа кире кайтырга тиешбез. Әгәр дә ата-ана баласын бәхетле итеп күрәсе килә икән, иң беренче ул тәрбияләргә тиеш, үз баласыннан, үз кызыннан шын татар мөселман кызы. Менә шушының
Әміне егетлерге келік. Қосақ, бүгінгісі күнде қазір әйті ат менікі дей. Башқұрт әйті ат қаптанып дейді менікі дей. Татарнасы ишәкке аттанып еген еккен міне. Татарның аты кетіп бара. Ат білән өзінің аты да кетіп бара. Шының ішінде біз малайларға айбет. Қамытны білгерге тиішпіз. Өткен заман деп түгел. Ол біздің ұзғанымыз. Ол біздің ұзғаны біз білерге тиішпіз. Ол қамытны да білерге тиіш. Ол шолық уақыттағы атның тәртесінде білерге тиіш. Біз бүгінгісі күнде қызыл ат деп сөйлешеміз. Филологтар шулай деп сөйлешеміздің қазір. Қызыл ат бар ма? Татарда қызыл ат болмаған. Жирен ат болған. Ақ ат деп сөйлешеміз. Ақ ат жоқ татарда. Көк ат бар. Алмашуар бар. Әр атның бізде өз түсі бар. Өтен халықта жоқ ол. Біз уже білмейміз, оларны жоғалттық. Біз яғни мәселен өзіміздің шуға бай қатынның яғынан келген балаға да ұныққа да ұнық туа яғни мәселен менің малайның малайы туада ол мен айта бабай. Да, менің бабасы. Теге яққа да қарап айта, дәу әтесі менің. Теге яққа қарап айта, тажыр, бұталыр. Дұрысыңын айткенде қызның бала нешікке бағынатайым. Яғни мәселен менің малайның малайы ұнық, мен әкім деп айтырға дейш. Дәу әти, әтисінің әтисі менің. Құда кім бұлаңа? Бабай. Тігінің әнесі, анасының әнесі. Дәу әні. Әминім қатын. Аңа әбей. Аңлашылам бұл шағында. Аңлашылды. Бұл мұның Данилінің не екен бұл? Міне филологлардың әлі бұл нелерді дейді. Бізде бұл өйбірлерді бар. Хәм мен тағын шуны әйтесім келе. Әгер де біз бүгінгісі күнде ғұрып ғадетлерімізді қайтармайбыз екен, біз өткенімізді білмейбіз. Өткенін білмеген милләт енді ол бір кіші алдында да сөйлешелмейді, аңлаталмайды, сенің келешегін кімсің сеніз? Біз дейді мақтаныр еті, мен шабаталы мұрса нәсілінен, аны біз яратабыз. Менің бабайны құлақ болған сөргеннен, аны білен біз мақтанырға яратабыз. Бүттінімізде мұрза болып бітер едік. Бүттінімізде, әлік біз бүттінімізде крестьян дейбі ерлік, әйбет. Молла баласы түгіл, Аллах сақласын. Дұрысын мені әйткенде, ғұрып қадаттарымыз арымыздан кетіп бара. Сөзім ұзаққа кетті. Bütün dünya Tatar Kongresi'nin bu işler başkanı. Bu bek matırış. Ol Kadriye Reis'in anın ol tuğandan birliğinde, anın ol fantaziyası, anın bite тұрған түгіл. Ol vaqtanışta sosyal meseleler olup zam болып işlegende de, ol anda kalkızlarını da, nelerini de küreştirip, soğuştırıp, bütün için alğa çıkarıp, işletip, yarattırıp, ol şunday kişi, rahmet ana, anın mında kelip, mına şu işini başkarıva, ol indi şindap Tatar milletine бик зор ішкепте тұрған әйді. Рахмет, әлесінің тағын әйбірлер барды. Тағын олда планларығыз барды. Тағын бір гіне сөзін әйді. Көпсіне біздің татарлар. Сабанты өткеребіз біз. Түрлі регионларға барабыз. Шет иллерде өткеребіз. Көп кішілер сізге әйте тұрғанлардар өтті. Міне Татарстан ақшасын төгеп, міне сонда сабанты, менің өзіме бек көп кішілер әйтеді. Яталар инде фәлән тегән дип, даже бір елны біз Сабантуйда отырабыз. Әштірханда стадион Рүстем Нұрғалиевич дегенде түсіріп алғанда бір 3-4 ретте кіші болмаған. Шол минутта уже жазып шығалар. Бош салған нәрсе, бош деген нәрсе өткеріп өтәсі. Шунда яшәгән татар бірсі бірні яшемейді. Bir yurtta тұралар, мына мында 5-ші квартирада ол тұра, 5-ші квартирада мен тұрам, бір-бірімізді білмейміз. Менің қызыма татар жігітіне үйлендіруге керек. Аны біз білмейміз, батамышты тірәп тұрған көршілі. Татар қызы өсе. Мында татар жігіті бар. Мына шушы Сабантуйлар қауыштыра, таныштыра, мына шунда досташала, шунда бірсінің қызын, бірсінің жігітті көре, шунда бірге кете, шуннан милләт өсе, шуннан милләт шыға, шуннан татар семьялары еше. Мына бит аның хитметі нәрседі. Енді тағын бір гіне әйбір айтам. Біз бүгінгісі күнде
Свяжский қаласын түзебіз екен, біз Болғарны түзебіз екен, біз бүгінгі күнде орысының кішілерін айтамыз. Міне бұл біздің басып алған крепостымыз. Біз басып алдық Қазанны, міне біз түзген едік мына бұл крепостны. Татарларны басып алған деп біз аларның өз тілінен айтырамыз. Кімдер оны көпсіре, нәрсеге түзейлер екен. Біз алар өздерінен айтырамыз, отырған айтырып. Алар өздері айтылар. Да, біз түзелдік, кейіндік крепост түзелдік, ана Қазан ханлығын алдық дейді. Бұл бек батыр әйбірлер, өзіңін айтқанда. Тарихқа қайту, тарихны білдіру. Мен сізге енді артығын да сөйлеп ташладым кәнесіне. Сіз енді дұрысыңын айтқанда, мен көрдім, мұндағы ішлеріңізден көрдім, балалар, көрінейін дейді. Сіз барығыздар, барығыздайды. Мына мұнда келген барығыздар. Мына шул қатнашқан бала қатнашайын дейді. İlham konkursuna da katnaşa ol, mınsına da katnaşa ol, jır beygісine de katnaşa ol, matematika boyunca da el kola oturavuz figürünü katan edediler. Şoklar kattık. Şuna göre de rahmet sizge. İşleyen kişini sugarga yaramay, sizge biz rahmetten başka sözümüz yok. İşlemeyen kişini sugarga gerek. Şuna göre benim etken songa cümlem şu, özünüz bilen birge, üsken kızlarını da öz artığınızdan iyetiniz. Sizin bilen birge, Alar da şuşu şiir yoksun alarga da. Alar da bu işlerge katnaşsınlar. Bek zor rahmet ihtibarınız için bu kadar Allah uzak söylegenim yok ile bek uzak söylegenim. Hazır bana Ramiz abimiz rahmetli. Siz şunu da tefsili silediniz. Aslında çünkü siz minna şartı Kuartarak. Yok, çünkü siz minna şartı olarak hem bu garip adetlerinin de üzerinizden bilen körüp üsken kişi. Min mine kızgaныш, min mektepte okuğanda bizden avulda saban tülüp kerilmedi. Hem bir şuna bik ürteledir idim. Çünkü bizden Şüpheli rayonunda bizden kolhoz iş avulunu birleştirgen idi. Şuna iki avul tatar, hem birisi Şuvaş avulu. Kolhozun üzeri Şuvaş avulundaydı. Şuna kuramında bizden milli garip adetlerge ihtibar bik az verildi. Biz indi Sabantuyga baradır idik rayon üzerine. Ebi bizge kükeyler pişireydi. Hem biz indi maşinaga, kuzovka barabızda mine biz. Bunda pişirip jiter jitmez kükeyleri biz bargan şindalar vatılıp akkan bula. Maşina kinetkine gidip tuktata da maşina hatırlı sürüdündü. Mine biz balaşakta eli garip adetleri bizge münasebetler şundirak idi. Mine Allah'a şükür, mine 90'lı yıllardansın, milli azatlık hareketleri başlandı, yanarış illeri ise başladı. Hem biz Tatar halkı üzerimizden ütkenimizge durulup kararga mümkünlükler açıldı. Hem mine bugün gütkerilgen şunday beyginin de tamirleri şu 90'lı yıllarga barıp tutaşa.